Hürmetli тамашачылар, мин бирегә янәдән Артем Пескуновны чакырам. Нәрсә ничек икәнен ул үзе сөйләп бирер. Сүз Артемга. Хәзер шигырьләр бирделәр ятларга. Кичә бик матур, Людмила ханымның кичәсе диделәр. Хәзер беренче шигырьне ятлыйм. Мәйтәм, туктале бу бит мәйтәм ниндидер җыр бит бу мәйтәм. Бу бит мәйтәм ниндидер җыр. Хәзер оештыручыларга мәйтәм туктале, мәйтәм сорак әйтегез әле, бу җыр түгелме мәйтәм? Юк, җыр түгел ди. Мәйтәм димәк җыр булачак. Әзрәк кенә теге әзмәз генә, бу бүген генә беләсезме, менә өр-яңа табадан төшкән җыр шушы була. Бүген иртәнге якларда гына язылып беткән җыр. Җыр булырмы, юкмы инде үзегез карарсыз. Шуңа күрә мин каушыйм. Мин теге әзрәк уйнаштыргалыйм бит, килер дә язам. Бәхетле уфуклар еракта, серләре яшерен йозакта, күңелләр талпына ашкына, чәчәкле кояшлы шу якка. Бәхетнең күлләре тирәндер, серләрен кем генә беләдер. Бу җирдә һәркемнең һәрвакыт бәхетле буласы киләдер. Бәхетнең күлләре тирәндер, серләрен кем генә беләдер. Бу җирдә һәркемнең һәрвакыт бәхетле буласы киләдер. Бәхетнең күлләре тирәндер, кадерле ул шуңа күрәдер. Ялтырап төшләргә керәдер, һәркемнең өлешенә тиядер. Бәхетнең күлләре тирәндер, серләрен кем генә беләдер. Бу җирдә һәркемнең һәрвакыт бәхетле буласы киләдер. Бәхетнең күлләре тирәндер, серләрен кем генә беләдер. Бу җирдә һәркемнең һәрвакыт бәхетле буласы киләдер. Тирәндер бәхетнең күлләре, серләрен беләдер һәр кеше. Гомернең һәр көне мизгеле, бәхетнең нәгүзе. Бәхетнең күлләре тирәндер, серләрен кем генә беләдер. Бу җирдә һәркемнең һәрвакыт бәхетле буласы киләдер. Бәхетнең күлләре тирәндер, серләрен кем генә беләдер. Һәркемнең һәрвакыт бәхетле буласы киләдер. Бу җирдә һәркемнең һәрвакыт бәхетле буласы киләдер. Людмила Яланлы сүзләре Артем Пескунов көе.